Эфирден алықлар вақытта студияда Алсу Нұриева исем, сіз бүгінгі шарылышының төп темалары. Следующий на заседании государственный обвинитель должен быть полностью готов к участию в судебных прениях и высказать ту позицию, которая уже будет согласована между государственным обвинителем и прокурором, утвердившим обвинительное заключение. Кассыны урап, бала таптырғандар. Әлмәтті шәһәр балалар хастаханасы перинаталь үзәге хезмәткәренә карата җинаять эше дәвам итә. Biz аларны ел дәвамында, уку ел ишарында кабат-кабат эшкәртеп торабыз, эшләп торабыз алар өстендә. Шуңа күрә 1 сентябрьгә дә безнең әзерлегебез бүгенге көндә 100%. Әзерлек тәмам диярлек. Калабызда мәгариф учреждениеләрен тикшерәләр. Решили пригласить вас и сделать вам, будущим отличникам и ударникам, подарки. Мәшәкатьле чорда ярдәм. Әлмәт хатын-кызлар берлеге булачак укучыларга яңа рюкзаклар тапшырды. Әлмәттә шәһәр балалар хастаханәсенең перинаталь үзәге югары дәрәҗәле хезмәткәренә карата җинаять эшен тикшерү тәмамлану стадиясендә. Хезмәткәр, бүлек мөдире һәм баш табиб урынбасары вазифаларын башкаручы ришвәт алуда гаепләнә. Чираттагы суд утырышында безнең төшерү төркемендә булып кайтты. Перинаталь үзәге булган балалар шәһәр хастаханәсе районның төп медицина учреждениеләренең берсе. Анда суд утырышының җавапчысы, акушерлык физиологиясе бүлеге мөдире булып тора. Һәм бер үк вакытта акушерлык гинекологик ярдәм буенча баш табиб урынбасары вазифаларын башкара. Тикшерү күрсәткәнчә, югары дәрәҗәдәге табиб үзенең хезмәт позициясын кулланып, берничә пациентка 20 000 сум акча бирергә тәкъдим итә. Акча йөклелекнең 36-нчы атнасыннан бала тудыру һәм табиб сайлау өчен индивидуаль ярдәм күрсәтү өчен билгеләнгән. Бу хәлдән соң 2 елга якын вакыт үтте. Суд утырышлары һаман дәвам итә. По уголовному делу по обвинению совершенно 8 дело преступления, предусмотрено частью 3 статьи Уголовного кодекса Российской Федерации. Подобных препятствий не имеется. Суд полагает возможным принять судовое итоговое решение на основании того обвинения и на основании того обвинения, которое предъявлено названо, на основании тех материалов, которые представлены в судебном заседании. При этом Бүгенге утырыш эшне карауда мөһим этап булырга тиеш иде. Гаепләнүчене яклау ягында да прокурор ярдәмчесе дә гаризалар бирү мөмкинлеге бар иде. Гаепләнүченең адвокаты аларның өстәмә гаризалары юклыгын хәбәр итте. Ләкин дәүләт прокуратурасының мөрәҗәгатьләре бар иде. Ләкин аларны тулысынча карарга һәм процессны дәвам итүгә күчү мөмкин булмады. Эшне кичектерүнең сәбәбе прокурорның суд утырышына әзер булмавы. В данном случае имеется расхождение. Бу очракта дәүләт прокуроры буларак гаепләү карарын раслаган прокурор белән позициядә аерма бар. Шуңа күрә миңа буйрык нигезендә бу турыда хәбәр итәргә һәм ниндидер нәтиҗәгә килергә кирәк. Приказом доложить об этом, прийти к какому-то итогу. Гаепләү ягының суд утырышына кабат әзерләнмәү кичектерү турында карар кабул итәргә мәҗбүр итте ди хөкемдар. Тикшерүдә катнашучыларның барысы да түземсезлек белән көткән процесс кабат паузага куелды. Хәзер әлеге утырышта катнашучыларга тагын берничә атна көтәргә туры киләчәк. Суд утырышы 4 сентябрьгә күчерелде. Следующий на заседании государственный обвинитель должен быть полностью готов к участию в судебных прениях и высказать ту позицию, которая уже будет согласована между государственным обвинителем и прокурором, утвердившим обвинительное заключение. Алсу Ахмаджанова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт районында 1 сентябрьдә парта артына 28 меңнән артык укучы утырачак. Әлмәттә мәгариф учреждениеләрен яңа уку елына әзерләү эшләре инде тәмамланып килә. Мәгариф идарәсе янгын күзәтчелеге, кулланучылар хокукларын яклау һәм кеше иминлеге өлкәсендә күзәтчелек буенча федераль хезмәт һәм Росгвардия вәкилләреннән торган ведомство ара комиссия тарафыннан мәгариф учреждениеләрен кабул итү 1 ай элек башланды. Инженер һәм 2нче лицейларның әзерлеген без дә күреп кайттык. Мәктәпләрнең яңа уку елына әзерләү эшләре җәй буе дәвам итә. Бүген соңгы әзерлекләр алып барыла. Белем бирү йортларының төп максаты 1 сентябрьгә балалар мәктәпкә килгәндә куркынычсыз яңа белемнәрне алырлык уңайлы кабинетлар булдыру. 1 сентябрь инженерлык лицейына 1500-гә якын укучы киләчәк. Аларның 100-ы 1-нче сыйныф укучылары. 1 сентябрьгә әзерлек дәверендә безнең нинди дә булса нормадан, таләпләрдән тайпылышлар булмады.
Чөнки без аларны ел дәвамында, уку ел ишарында кабат-кабат эшкәртеп торабыз, эшләп торабыз алар өстендә. Шуңа күрә 1 сентябрьгә да безнең әзерлегебез бүгенге көндә 100%. Белгечләр инде биредә биналарның техник торышын, янгын һәм террорчылыкка каршы куркынычсызлык дәрәҗәсен, санитария нормаларын үтәүне, уку кабинетларын җиһазлауны һәм балаларның уңайлылыгына һәм куркынычсызлыгына йогынты ясый торган башка мөһим аспектларны бәяләгән. Җитди кагыйдә бозулар табылмый, шуңа күрә мәктәпне уку елына әзер дип таныла. Әлмәттән 2нче лицейында барлыгы 1257 бала белем ала. 1 сентябрь көнне мәктәп бусагасын 125 1 сыйныф укучысы атлап керәчәк, ә 11 сыйныфка 75 укучы килә. 2нче лицейда да балаларны укыту өчен барлык шартлар да тудырылган. Уку кабинетлары белем бирү программаларын гамәлгә ашыру өчен кирәкле заманча җиһазлар белән җиһазландырылган. Инженер конструкцияләр һәм коммуникацияләрнең техник торышы җентекләп өйрәнелә. Автомат янгын сигнализациясенең һәм хәбәр итү системасының эшли алуы тикшерелә. Белгечләр террорчылыкка каршы куркынычсызлыкка аерым игътибар бирә. Недавно мы провели всероссийские учения, которые прошли у нас 19-го. Күптән түгел без бөтен Россия өйрәнүләрен уздык. Әкчә безгә янгын куркынычсызлыгы һәм террорчылыкка каршы куркынычсызлыкны тикшерү буенча комиссия килде. Кисәтүләр зур булмады, без аларны шушы көннәр эчендә бетерәчәкбез. Гомумән алганда без 1 сентябрьдә балаларны кабул итәргә, имин белем бирүне оештырырга һәм әлбәттә дөрес уку процессын оештырырга әзер. Организовать безопасное обучение и, конечно же, организовать правильный учебный процесс. Әлмәт районында мәгариф учреждениеләрен кабул итү уңышлы уза. Бүгенге район мәктәпләренең 95% тикшерү узган. Кайберләрендә зур булмаган кисәтүләр бар, әмма алар 1 сентябрьгә тулысынча бетереләчәк. Яңа уку елы башланырга бер атнадан да азрак вакыт калып бара. Булачак 1 сыйныф укучылары һәм аларның әтиәннәре өчен хәзер иң мәшәкатьле һәм дулкынландыргыч вакыт. Баланы мәктәпкә җыю җиңел эш түгел, аеруча авыр матди хәлдәге гаиләләр өчен. Андыйларның кайберләренә Әлмәт хатын-кызлар берлеге ярдәм кулын сузды. Алар булачак укучыларга барлык кирәкле канцелярия товарлары белән тулы яңа рюкзаклар тапшырды. Теманы Олса Әхмәтҗанова дәвам итә. Перед ответственным моментом в вашей жизни мы решили пригласить вас. Мы — это Союз женщин Альметьевская и наш СОН и соцзащита решили пригласить вас и сделать вам, будущим отличникам и ударникам, подарки. Яңа портфельләр, пеналлар һәм дәфтәрләр. Бу малай һәм кызларның күңелләре бүген шат. Бер атнадан соң алар беренче тапкыр мәктәп бусагасын узып, парта артларына утырачаклар. Мәктәп ул гади генә тормыш этабы түгел. Шуңа да аңа алдан әзерләнү кирәк. Әлеге кызлар һәм малайлар тулаем әзерләнеп җитешкән. Инде букчалыда булдылар. Самого хорошего, доброго мы вам желаем от имени Альметьевского союза женщин. Конечно же, родителям желаем вот в преддверии такого важного шага у детей, желаем, наверное, мудрости, терпения. Иди сюда. А дядюшка, давайте, одевать. Подряд. Максим Максимович. Һәр рюкзак уку өчен кирәкле җиһазлар белән тулы. Эштә уку һәм иҗат өчен тулы комплект. Каләм, дәфтәр, альбомнар, буяулар, пластилин һәм линейка. Балалар рюкзакны кулга алу белән түзмичә ачып карый да башладылар. Бу урында балаларның шатлыклы йөзләрен күрү оештыручылар өчен иң үзенчәлекле рәхмәт сүзе иде. 1 сентябрь алдыннан гаиләләр өчен мондый ярдәм мөһим бүләк. Дарья быел 1 сыйныфка укырга керә. Әнисе әйтүенчә, бала бу мәктәпкә баруны түземсезлек белән көтә. Сейчас в наше нынешнее время... Хәзерге вакытта баланы мәктәпкә җыю бик кыйммәт, ләкин кая барырга? Ярдәм итүчеләр булуы яхшы. Менә шундый бүләкләр тараттылар бүген. Без 19-нчы коррекция мәктәбенә укырга барабыз. Ул мәктәп үзен яхшы яктан күрсәтте. Бик яхшы диләр аны. Балаларны яхшы өйрәтәләр, белем бирәләр. Школа — это номер 19, который очень себя зарекомендовала с хорошей стороны. И много очень отзывов хороших от нее. Хорошо обучают детей, дают хорошее знание. Хәзер бу булачак 1 сыйныф укучылары 1 мәктәп чакыруына тулысынча әзер. Яңа портфельләр әлбәттә аларга яңа белем юлында уңышлар китерсен дигән теләктә кала оештыручылар. Бәйрәм җылы сүзләр һәм истәлек өчен гомуми фото белән тәмамланды. Давайте все улыбайтесь, вы же первый класс ученые. Взрослые становитесь. Олса Әхмәтҗанова, Олег Павлов, Яңа Укыр вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе.
Уйнап, жырлап, һәм биеп, киш утырдылар һәм актив тормыш позицияләре өчен рәхмәт хатлары алдылар. Кичә кич Ленин урамындагы 171, 187 һәм 189 йортлар ишек алдына бәйрәм килде. Бу вакыйга шәһәр халкын берләштереп, безнең ишегалды программасы буенча төзекләндерү эшенең нәтиҗәсе булды. Также приглашаем на эту сцену Файзулину Чулпан Фаритовну, жительницу дома. Актив тормыш позициясе һәм безнең ишегалды программасын гамәлгә ашыруда ярдәм иткән өчен Чулпан Файзуллина рәхмәт хаты белән бүләкләнде. 17 ел элек бүген инде күп балалы әни бирегә яңа йортны тапшырганнан соң беренчеләрдән булып күченә. Шул вакыт эчендә ул ишегалды тормышында кайный. Балалары да нәкъ менә шушы ишегалдында үсә. Очень важно было сохранить. Минем өчен уен мәйданчыгын саклап калу бик мөһим иде. Бир дә балалар белән генә түгел, этләр белән дә йөрергә мөмкин булган территория ясау безнең максат иде. Этләр бездә аерым участокта йөри, алар безнең ишегалдына керми. Ишегалдын саклау ул безнең сәламәтлегебез. Безнең балалар өчен саф һава, ата-аналар өчен ял. Безнең ишегалды тартма кебек һәм балалар һәр вакыт күзәтү астында. Шунысы да куандыра. Коробка и все дети, которые ходят во дворе, как бы присмотрят всегда. Күрше йортка узган ел гына күченеп килгән булсалар да, ишегалды Чумаковлар гаиләсе өчен дә яраткан вакыт уздыру территориясенә әйләнеп өлгерә. Уңаякка үзгәреш алар өчен яхшы бонус диләр. Бик әйбәт бәйрәм, шул хәтле күңелле, балалар өчен, безнең өчен, күршеләр өчен рәхмәт бик зур администрацияләргә, бөтен кешегә кем катнашкан бу бәйрәм, безгә бүләк иткән шул бәйрәмне бик зур рәхмәт. Сейчас стало намного лучше, чем было. И площадка в состоянии, и детскую площадку отремонтировали. Все вообще очень здорово и классно. Очень нам нравится, что переехали в этот двор. Төзекләндерү барышында ишегалдында асфальт яңартыла, заманча яктырту җайланмалары, яңа эскәмияләр һәм шүпчәр савытлары урнаштырыла. Куркынычсыз балалар мәйданчыклары һәм автостоянка өчен өстәмә урыннар барлыкка килә. Әлмәт милли мәдәни үзәге вокалистлары һәм район иҗат коллективлары концерт программасы тәкъдим итте. Балалар өчен остаханәләр эшләде, анда һәркем үзенең иҗади сәләтен күрсәтә алды. Программа нашего Раиса «Наш двор», она охватила практически все регионы Татарстана. Все районы празднуют праздник «Наш двор» в сегодняшние дни. А ваш двор особенный. Вас так много и столько улыбок, столько радости. Татарстанда безнең ишегалды программасы 6 ел элек старт алган иде. Шушы вакыт эчендә республикада 5851 ишегалды яңартылган. Әлмәт районында шул ук чорда 351 ишегалды төзекләндерелә. Агымдагы елда да программа Татарстан халкын яңа үзгәрешләр белән сөендерүен дәвам итә. Донбасс экспрессы 2026 әлмәттә масштаблы иҗади проектка йомгак ясалды. Быел яшь талантларны җәлеп итү нуктасына әйләнгән Әлмәт Донбасс экспрессы мәктәп фестивалендә катнашучыларны озатты. Татарстанда үзенең 5 еллык тарихында беренче тапкыр узган проект гала концерт белән тәмамланды. Фестивальдә Кырымнан алып Ирак көнчыгышка барлыгы илнең 15 төбәгеннән 89 музыкант катнашты. Алар арасында Татарстаннан 8 кеше. Программа 5 юнәлешне үз эченә алган. Скрипка, арт, фортепиано, виолончель һәм хор коллективлары чыгышы. Балалар өчен бу яраткан әсәрләрен уйнау мөмкинлеге генә түгел, җитди профессиональ эштә. Чөнки программа кысаларында алар әйдәп баручы педагог музыкантлар җитәкчелегендә интенсив белем бирү процессына чумдылар. Бу дистәләгән остаханәләр, лекцияләр, командада эш тәҗрибәсе дә. Этот проект для меня стал... Бу проект минем өчен гади чара гына түгел, монда без үзара аралашып яши торган бер зур гаиләгә әверелдек. Кайвакыт аңлашылмаучанлыклар да була, ләкин аларның барысы да шулай ук зур дус команда белән хәл ителә. Һәм мин монда киләсе елда да килә алырмын дип өметләнәм. И я надеюсь, что все-таки смогу сюда приехать в следующем году. В этом году как-то все так быстро, и я
Быйыл борысы да ничектер бик тиз узды. Сизмидә калдым. Шуңа күрә хәзер бераз моңсу. Чөнки бары да бик тиз үтеп китте. Ләкин мин биредә кабат булуым белән бик бәхетле. Искиткеч катнашучылар, искиткеч укытучылар, остаханәләр узды. Бу бик кадерле мизгелләр. Замечательные просто педагоги, мастер-классы, это очень дорогого стоит. Я из города Донецк, играю на фортепиано. Мин Донецк шәһәреннән фортепианода уйныйм. Донбасс экспрессында бик күп яңа белемнәр алдым, яңа танышларым артты. Менә бирегә кабат кайтырга теләр идем. Бу бик кыйммәтле тәҗрибә. Хотел еще сюда вернуться. Это бесценный опыт, который я бы хотел еще получить. Проектның кульминациясе гала-концерт Нефтче мәдәният сарае сәхнәсендә яшь музыкантлар, педагоглар белән бергә эш нәтиҗәләрен күрсәтте. Проект Россия президенты мәдәни инициативалар фонды, Татарстан хөкүмәте, Мәдәният министрлыгы һәм Әлмәт мәдәният идарәсе ярдәмендә Леонид Лундстрömның иҗат остаханәсе тарафыннан гамәлгә ашырылды. Фестиваль яңа исемнәр ачып кына калмады, талантлар тулы күләмдә ачыла алырлык мәйданчыклар булдыруның мөһимлеген күрсәтте. Рәдифә Нугманова, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль шәктеренә кереп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбыз да рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсынуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.